Кешенең үз үзешендә тайпылышлы тәртип темасы буенча практик өлешебез. Үзебезне тикшерик. Тайпылышлы тәртипнең социологлар нинди төрләрен аерып күрсәтә? Беренчедән, аерым бер шәхескә кагылышлы, кече социаль төркемнәрдә шәхесләр арасындагы мөнәсәбәтләр кысаларында булган тайпылышлы тәртипне аералар. Икенчедән, дәүләт дәрәҗәсенә җинаять җәзалаулыгына тартыла торган бүлеп чыгаралар. Спиртлы эчемлекләрне чамасыз эчү һәм наркотиклар куллану шәхескә һәм җәмгыятькә нинди зыян китерә? Наркотиклар һәм спиртлы эчемлекләр аларны кулланучының организмына бик зур тискәре йогынты ясый, кешенең шәхесе юкка чыгуга китерә. Алкоголизм һәм наркомания таралуының төп сәбәпләре нинди? Психологик фактор икенче кешеләрдән аерылмас өчен куелган максатлар ирешмәү, икътисади һәм социаль факторлар. Кешенең үз-үзен тотышындагы тайпылышлар темасы буенча практик өлешебез тәмам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.